Исәнмесез, саумысыз дуслар. Bir атна сизелмей дә үтеп китте һәм кабаттан клиплар ярышын каршы алыгыз. Безнең ярышта командалар урынына клиплар һәм клип хуҗалары, ягъни җырчылар чыгыш ясый һәм үзара көч сынаша. Аларның көч куәтен һәм җигәрлеген сездән килеп ирешкән тавышлар күрсәтә. Тавышлар бу атнада да актив килде. Соңгы көнгә кадәр барган көрәш нәтиҗәсендә бу атнада менә кайсы команда төшеп кала. Әмінә премьераға килгәндә клип «Мәхәббәтем нуры» дип атала. Башкаручылары сезгә бик тә таныш булырга тиеш. Чөнки алар игезәк кызлар топ-клип хит парадында ничә айлар югары баскычларны биләп тордылар. Сүз Рамилә белән Рәзилә Батыровалар турында бара. Сер итеп кенә әйтәм, клиптә әле алардан кала тагын игезәкләр булачак. Карап үтик һәм тавышларга күмик игезәкләрне. Гүлинә Файзуллина бу арада шатланып йөри.
Мине дә ниһаять таный башладылар дип куана ул. Кешеләрнең миңа булган мөнәсәбәтләре үзгәрде. Эштә дә, дуслар арасында да аралашу артты ди Гөлинә. Уйлап карагыз. Аның клибы әле теге атнада гына топ-клип программасына керде. Ә Гөлинә инде мега популяр. Тагын бер атнадан нәрсә булыр? Монсын мин белмим. Ләкин Гөлинә әзерлән. Узакламый сиңа папарацци, журналистлар, акылдан шашкан фанатлар юл бирмәячәк. Юғалтты мәғәнәсен, түн синсіз ұзын сүйгенім. Мин синсіз қанатсыз ақышсыман, син білмейсің. Мин сені яратам, гел янып тек сенің, үліп сүйем, тек янымда түгелесің сен. Сені сағынам мин. Жаным сүйгенім, бик көп қалалар, бик көп шақырымдар хәзер кең. Безнең янда араларда беләм ничек сиңа кыен икән. Тик әзрәк үтсен вакыт һәм мин кайтырмын, мин кочаклармын сине, үбәрмен сине һәм яратырмын сине. Мин сагындым нык сине, кояшым, үлеп сагындым сине мәхәббәтем. Мин сине яратам, гел янып тик сине, үлеп сөям, тик янымда түгелесің син. Сине сагынам мин. Һәрбер төшемдә күрәм сине, үбәм һәм кочаклыйм сине, тотам синең назлы җылы кулларыңнан. Аңлыйм сине, ничек хәзер кыен сиңа, аңла синдә, син минем уйларымда һәм йөрәгемдә саклыйм тик синең исемең. Мин сагындым нык сине, кояшым, үлеп сагындым сине мәхәббәтем. Юғалтты мәғәнәсен, түн синсіз ұзын сүйгенім. Мин синсіз қанатсыз ақышсыман, син білмейсің. Мин сені яратам, гел янып тик сине, үлеп сөям, тик янымда түгелесің син. Сине сагынам мин. Дилә Нигъматуллина үлеп бетеп концертка әзерләнәбез ди. Ә концертлары кайчан дисезме? Ул инде иртәгә Казан каласында. Сәхнәдә һәр вакыттагыча абыйлы сеңелле дуэт булачак. Ә Дилә үзе баш каткан әле ди. Берсен эшлибез, икенчесен яхшыртабыз. Гомумән тамашачыларга бик күп сюрпризлар әзерлибез. Барысында тормышка ашырасы килә дип уртаклашты безнең белән концерт алдыннан Кил дөньяга балам клибы хуҗасы һәм әнисе.
bilmeyim әлі, малаймысың, қызмысың. Бик те кіші бахадырма, бик шибер йылдызмысың. Син әлі бик те кішкене, син әлі бик те нәни. Минем хәлне аңлар бары, булачак әти әни. Иркәләр идем көндә, шушы бәхет насыйп булсын җир йөзендә һәркемгә. Ходай биргән бәхет бит син, мәхәббәт җимешебез. Син инде хәзер үк безнең иң кадерле кешебез. Dünyada iň maturdyr, bäbi kötken hatan kız. Uz bäxetiň ettirini Илназ Сафиуллин әнисенең юбилейын үткәргә җыена. Узган ел әтисе Зиннур әфәнденең беренче зур юбилейын үткәргәннәр. Быел инде әнинең күңелен күрәчәкбез ди гитаралы егет. Җырлы гаиләнең бәйрәмнәре күңелле булачагында минем шигем юк. Шуңа да уңышлар гына телисе кала. Су буенда ялгыз аккыш кайрылган канатлары, канатларны кайрау, айрылу газаплары. Айрылмагыз, айрылмагыз, булса да сәбәпләре. Канатларны кайрау, айрылу сәгатьләре. Шит кошны пар итмәс аккыш, ялгыз канат какса да. Без дә бергә була алмабыз, сулар үргә ак
да. Ялгыз аккыш күргән сайын өзелә бәгырьләрем. Нигә соң бергә шакларның белмибез кадерләрен. Ялгыз аккыш күргән сайын өзелә бәгырьләрем. Нигә соң бергә шакларның белмибез кадерләрен. Талларга барып сөйләдем, белмәдем бөгеләсен. Bilmedim dallarga qarab üzəgim üzüləsin. Dallarga qarab müngayam ağır minutlarımda. Bir yalğızımını yandırma məhəbbət mutlarında. Yalğız akmış kürgən sayın özülə bəğirlərim. Niyasın birgə şaqlarının bilmibіз qədirlərin. Ayrılmağız, ayrılmağız bulsa da səbəblərin. Qanatlarına ayıravu, ayrılı сәгатьләре. Илнур Гомәровның төшләреңә крем җыры ничек туган дисезме? Сорауыгыз бик урынлы. Чөнки Илнур үзе безгә әнә шул турыда бер көнне генә сөйләп үтте. Аңлавыгызча, ул аның көен дә сүзен дә үзе иҗат иткән. Ә менә җыр булайрак туа. Төнге Төркия, тынлык, янәшәдә җырлый торган бер фонтан. Һәм Илнур шул фонтанга карап иченнән нидер көйли һәм кемнедер искә төшерә. Юксына менә шулай җыр да туа. Ә менә клиплар ничек туа дисезме? Монсы инде гомумән башка тема. Бу турыда киләсе сериядә. Карашларың мине сихерләде, бер күрүдә сине яраттым. Ничек үземне әйтәрмен дип, уйлый тагын таң атты. Тешләреңә керимәле, кочагыңда эримәле. Бер күрергә сине зарыгып мин, турыгызда йөримәле. Тешләреңә керимәле, кочагыңда эримәле. Бер күрергә сине зарыгып мин, турыгызда йөримәле. Yazıp karım iken elle, söyyümünü nişik anladın. Feriştedey sığlı bu güzeline, nişikler yüzüme karadın. Düşlerine kerimele, kışağına erimele. Bir görürge sine zarıgıp min, kurğızda yerimele.
sana boğay Ələ indi sində siyəsin Məhəbbətinin tatlı qazabını da Ələ indi sində kiyəsin Düşlərinə keriməli Qışağını da eriməli Bir görürgə sinə zarğıp min Qurğızı da yeriməli Düşlərinə keriməli Qışağını da eriməli Bir görürgə sinə zarğıp min Qurğızı da yeriməli Bir görürgə sinə zarğıp min Qurğızı da yeriməli Düşlərinə keriməli Лилия Гимадинованың тормыш иптәше зақламый 30 яшын тутыра. Һәм шул уңайдан Казан рестораннарының берсендә барлык туган тумачаларын җыеп, зур бәйрәм ясарга уйлыйлар. Бик нык әзерләнәм ди Лилия. Ә менә нәрсә бүләк итәчәксең дигәч, әйтмәде. Бу бит сюрприз. Ә минем ирем топ клип программасын шулай ук карый диде. Nazlı qarашың белән мине җылыт, сине яраткан күңлем хискә тулы. Шын мәхәббәтне күрәм күзләреңнән, язмыш юлларын бүләм синең белән, якты дөньяда бергә без мәңгегә. Син генә миңа кирәк. Seni
Aşkını tide yürek Singine mine gerek Bitmesin idi bu vakiyet Singine mine gerek Götürgen bülek Aşkını tide yürek Bu bizim muhabbet Singine mine gerek Bu suyu demek Bitmesin idi bu vakiyet Hurmatli do'stlar, Sümbül Bilalov jayga yangi klip tushirmoqchi. Ham haligi klipda qatnashuv uchun ul Rossiya aktyorlarini chaqirib qarorga o'ylagan. Haliga Sümbül ular bilan suylashuvlargina olib boradi. Agarda ular shigish yasasalar, Toktar kliplarida birinchi topqir rus kino aktyorlari da shigish yasaydigan so'z. Xayollar shunga oshirma. Borisida vaqt ko'rsatar. Biz Sümbülga o'ngishlar tilaymiz. Minema ko'ngil sovi bola kibik Yoldoz ko'zalab ko'kka urilar Yaxshi so'ziga kulashishima kibik Qotadashsang yashga ko'milar Minema ko'ngil gul shashkaday nozli Oshi jilday qoti timasin Solg'in so'zlar bilan dasha ko'rma Saqlab ruh qirov timasin Solg'in so'zlar bilan dasha ko'rma Saqlab ruh qirov timasin Menima ko'ngil dengiz usti kibik Tan to'lqinida quyosh yugurar Qotadashsang ko'tariladi ovoz O'ksib yig'lab yorg'a to'gilar Menima ko'ngil gul shashkaday nozli Oshi jilday qoti timasin Solqin so'zlar bilan dasha ko'rma Saqlab ruh qirov timasin Solqin so'zlar bilan dasha ko'rma Saqlab ruh qirov timasin Menima ko'ngil gul shashkaday nozli Oshi jilday qoti timasin Solqin so'zlar bilan dasha ko'rma Saqlab ruh qirov timasin Solqin so'zlar bilan dasha ko'rma Saqlab ruh qirov timasin Saqlab ruh qirov timasin
Ушулай айтып топ клип хит парадында пьедесталга да келип жеттик. Бүгүн 3-нчы урында менә кайсы клип. Дани Зайнуллин яңа дуэт жыр яздырдым дип сөйли. Тик монысы Гүлнара Тимирҗанова белән түгел, ә җырчы Фирдания Зарифуллина белән. Бик тә кайфлы күтәрә торган җыр килеп чыкты. Соңгы вакытта төрле җырчылар белән дуэт җырлар яздыру ошап китте әле дип сөйләде Данис үзе. Ә менә Гүлнара Тимирҗановага килгәндә, аңа соңгы вакытта яшь композиторлар шалтыратып, бөек шагыйрьбез Фанис Яруллин шәхсән Гүлнараның үзенә генә язып биргән, инде күптән хит булып өлгергән берничә җырларының сүзләренә яңадан көй яздык дип шаккаттыралар ди. Уйлап карагыз, бер шигырьгә 2 көй. Матур гына икәнне аңламагач, катыррак аңлатырга туры килде дип бүлеште Гөлнара Тимирҗанова. Әйтерсең дә шигырь беткән. Azabından intikse de Işıraşalmay iken iki yar Qaragaylı urman işlerinde Üzügelengen kibik saksıqlar Yazmış ulay usal alıdağa Yasalığanımı elle yazıqlar Gülüşüge hafsız alğanalar Saksıq bulup yeşi iki yar Gözlerinden kaynar damşı damşı Erici yaşları tama bulup uzar Aradağı derya sularına Saksık köyünü köylü iki yar Yazmış ulay usal alıdağanımın Yasalığanımı elle yazıqlar Gülüşüge hafsız alğanalar Saksıq bulup yeşi iki yar Yazmış ulay usal alıdağanımın Yasalığanımı elle yazıqlar Gülüşüge hafsız alğanalar Saksıq bulup yeşi iki yar Olmaz yarlar gülü Tülgelgenler nasıl qaraşılar İki yardan damğanı koynar yeşler Deryalarda kuşlu ağalar Yazmış ulay usal alıdağa Yasalığanımı elle yazıqlar Gülüşüge hafsız alğanalar Saksıq bulup yeşi iki yar Yazmış ulay usal alıdağanımın
Яз җиду белән кичкенә чактагы хатирәләр искә төшә ди Азат Фазлыев. Мәктәптән кайткач урамга су киткәнен карарга чыга идек. Әни яңа галош алган иде. Мин шуны киеп су кырыена төштем. Өй артында кичкенә генә елга ага, анда басма бар. Шул басмада аяк астында чүп булган микән, нәрсәдер бар иде. Шуңа тибеп җибәрүем булды, галош очып чыкты да суга төшеп йөзеп китте. Шәп кимә булды бу дип артыннан көлеп карап калдым. Ну галош өчен әнидән бераз эләкте инде. Каралы бабакай, бигрәк мин сиңа ошаганмын икән. Синме? Миңамы? Эй, Азат, Азат. Беләсеңме, без яшь чакта бит дөньяның астын өскә китереп яши торган идек. Күпме кызның башын әйләндердек, күпмесе безнең арттан үзе йөрде. Эх, яшьлек, яшьлек. Яшьлек бит ул бер генә. Мәхәббәттән янып килdik, эзлеп ярларны сөйдек. Яшь чагында барда матур сайланып тормый идек. Hey, яшьлек бит ул бер генә, узса икән тиз генә. Яшьлек бит ул гомерләрнең татлы мизгелегенә. Яшьлек бит ул бер генә, узса икән тиз генә. Яшьлек бит ул гомерләрнең татлы мизгелегенә. Яшьлек гомре кыска икән, сизми калдым үткәнен. Онтылмый тәүге ярымны төннәр буе көткәнем. Яшьлек бит ул бер генә, узса икән тиз генә. Яшьлек бит ул гомерләрнең татлы мизгелегенә. Күрми калдым, белми калдым яшьлегемнең узганын. Үткәннәрне хәтерләтә бар моңлы җырларым. Hey, яшьлек бит ул бер генә, узса икән тиз генә. Яшьлек бит ул гомерләрнең татлы мизгелегенә. Яшьлек бит ул бер генә, узса икән тиз генә. Яшьлек бит ул гомерләрнең татлы мизгелегенә. Яшьлек бит ул бер генә, узса икән тиз генә. Яшьлек бит ул гомерләрнең татлы мизгелегенә. Хоп, hey, яшьлек бит ул бер генә, узса икән тиз генә. Яшьлек бит ул гомерләрнең татлы мизгелегенә. Яшьлек бит ул гомерләрнең татлы мизгелегенә. Tatlы mizgelegene. Хөрмәтле каршылыгыз беренче урын. Беренче урын кабаттан Мәскәүгә китә. Автор башкаручы Гүзәлия безнең телеканалга гына зур сырын ачты. Мәскәүдә тиздән беренче тапкыр Татар кызы 2014 бөтен Россия матурлык фестивале булачак. Һәм шуның гимнын безнең дустыбыз Гүзәлиягә язырга биргәннәр. Әлеге җыр ике телдә булачак. Аны татар эстрадасы җырчысы белән рус эстрадасы йолдызы башкарачак. Кемнәр икәнен әлегә сер итеп саклый Гүзәлия. Ләкин сакламый, барысын да белербез дип уйлыйм.
Бизекініздіріп ойны гармон Мың ағыла туған яғымнан Гармоны мыңы ауыл истәлігі Ерекілерді сабый шағымнан Әйді гармон ойна Құшылып жырлайым Уятыг ауылым илерім Менде тынытмадым Шул қадір яратам Амманы да сағынам Ауыл күйлерім Әйді гармон ойна Құшылып жырлайым Уятыг ауылым илерім Менде тынытмадым Шул қадір яратам Амманы да сағынам Ауыл күйлерім Гармоны мыңы әтікәй жыры битул Әйді тағын бір иске түшсін Туған жерлерін дашылап кеткеннер Ишітсе тағын яшын түксін Әйді гармон ойна Құшылып жырлайым Уятыг ауылым илерім Менде тынытмадым Шул қадір яратам Амманы да сағынам Ауыл күйлерім Әйді гармон ойна Құшылып жырлайым Уятыг ауылым илерім Менде тынытмадым Шул қадір яратам Амманы да сағынам Ауыл күйлерім Бизекініздіріп ойны гармон Мың ағыла туған яғымнан Гармоны мыңы ауыл истәлігі Ерекілерді сабый шағымнан Әйді гармон ойна Құшылып жырлайым Уятыг ауылым илерім Менде тынытмадым Шул қадір яратам Амманы да сағынам Ауыл күйлерім Әйді гармон ойна Құшылып жырлайым Уятыг ауылым илерім Менде тынытмадым Шул қадір яратам Амманы да сағынам Ауыл күйлерім Амманы да сағынам Ауыл күйлерім Hürmetli dostlar, kliplar yarışı, top klip hit parады бүгінге tamam. Ошаған клипларыңызға сіз де тауышлар юлларға ұнытмағыз. Тауыш юллауының екі бик жайлы ысылы бар. Бірсі SMS аша, икіншісі интернет аша сайтыбызға кіріп. Мен Ильяс Ғазизов сіздің білән бүгінге сау болашам. Үшірашқанға қадар. Пока. Син бүтәннәргә һәм үз-үзеңә ошар өчен киенәсең. Син стильле киемнәр сайлыйсың. Синең уйларың, хыялларың артыннан оча. Үз-үзеңә ышанышын артсын дисәң, Санфа кибете синең өчен. Ир-егетләр өчен үз киемнәрнең, аяк киемнәр һәм аксессуарларның киң сайлау мөмкинлеге. Санфа XL 3-нче этаж, модный размер.